Күрсәмнесі сефирда яңалыклар шығарылышы студияда Роза Хабибулина олға таба төп темалар турында. Кайнар су кранынан солқын суы аған 11-14 йортында яшаушыларның проблемалары қошын хал етілер. Мәрген Файрушина сюжеті. Шолыда яңа ел чыршыларын урнаштыра башладылар. Бейрәм майданнарын түзүкләндерүү эшләре ничек башкарыла, Эльвина Андрова күреп кайтты. Физик мөмкинлекләре шикле булса да, тормышны яратулары шиксез. 3 декабрда бөтен дөнья халыкара инвалидлар көне билгеләп үтелә. Краннан кайнар су урынына солқын су келә. 11-14 йортында яшаучылар күн сайын әлгі проблемадан интегә. Иртән краннан аккан суның җылынганын берничә минут көтәргә кирәк. Юнып та булмый, савыт саба юарга да мөмкинлек юк дип зарлана шәһәрдәшләр. Урынга хәбәрчебез Мәрьям Файрушина чыкты. Вот горячее пошло. Но это днем. Вот после обеда вообще не бывает. Елена Салмина 11-14 йортында яши. Быел биредә капиталь төзекләндерү үткәрелгән. Су белән тәкъмин итү һәм канализация торбаларын алыштырганнар. Бу эшләрдән соң кайнар су белән проблемалар башланды да инде ди шәһәрдәшебез. Полотенцесушитель всегда должен горячий же быть. А он вот еле теплый. В прошлом месяце у нас почти 1500 за горячую воду. Это сколько вот надо налить там? Башка подъездда торучыларның фатирларында да шундый хәл. Кайчан краннан солкын түгел, тиешенчә кайнар су агыр дигән сораулар белән коммуналчыларга да мөрәҗәгать иткәннәр. Тик уңай нәтиҗәләр һаман да юк. Кайнар суны ачабыз, салкын су килә. Ачып куябыз, җылыны көтер өчен. Бер 10 минут. Ваннага әзрәк җыймаенча гына кирип булмый бит инде. Ул хәзер тем более уже кашынан бер ту кайнар, ту суык. Ул миндә генә түгел, весь дом вообще-то бөтен әбиләрдә шулай. Бу мәсьәләгә ачыклык кертү өчен без Римжилстрой идарә итүче компаниясына мөрәҗәгать иттек. Белгечләр әйтүләренчә, әлеге йортта торучыларның проблемалары капиталь ремонт эшләре барышы белән бәйле. Капиталь төзекләндерү эшләре исә бу атнада төгәлләнергә тиеш. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема бершта яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Яңа ел бәйрәменә бер айдан ким вакыт калып бара. Шәһәрнең барлык районнарында да чыршылар урнаштырыла башлады. Булачак бәйрәм мәйданнарында эш ничек бара, шәһәрнең төп чыршысында утлар кайчан кабыначак, хәбәрчебез Эльвина Андрова белде. Сидоровка бистәсендә яңа ел чыршысын берничә көн эчендә бизәп бетергә ниятлиләр. Бәйрәмнең төп символына ылыслы ботаклар урнаштырганнар. Хәзер ул чын урман чыршысы кебек күренә. Электриклар бригадасы гирляндалар илә. Әйтүләренчә, шәһәрдәшләрне сюрприз көтә. Нинди икәнлеген әйтмиләр, бары тик лазерлы бизәк булачагы билгеле. Чыршыны ачу тантанасы тиздән булачак. Ә менә Зәб бистәсенең төп гүзәле инде урнаштырылган. Ул уенчыклар, утлар белән бизәлгән, очында кызыл йолдыз. Кәгазьчеләр бульварында эшчеләр бәйрәм концерты узачак сәхнәне җиһазлый. Якын арада бу мәйданда тагын бер бизәк зур уенчык шарлар урнаштырылачак. Замечательно, прекрасно. Очень люблю новогодний праздник, очень люблю елки. Вот чем их больше, тем лучше, тем настроение лучше. Очень хорошо, приятно посмотреть, радостно. Тем более в такой пасмурный день. Посмотришь, и солнечно на душе становится. Красивая елочка, ну, Новогоднее настроение появляется? конечно. Азатлык мәйданында да эш кайный. Эшчеләр шәһәрнең төп чыршысы каркасын урнаштырдылар. Агачның ботаклары элеккегечә үк ясалма. Чыршыны зәңгәр гирляндалар белән бизәячәкләр. Шулай ук бирдә декорациялар җыялар, иллюминацияны тоташтыралар. Шәһәрнең төп яңа ел мәйданы башкаларыннан соңрак декабрьнең 20-ләрендә ачылачак. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, яңалыклар. Физик мөмкинлекләре шикле булса да, тормышны яратулары шиксез. Аларның активлыгына көнләшергә була. 3 декабрь халыкара инвалидлар көне. Шәһәрдә сәламәтлекләре шикле кешеләр 10 көнлеге башланды. Шулда 32 меңнән артык инвалид яши, аларның 2 меңгә якыны балалар. 10 көнлек кысаларында шәһәрдә төрле чаралар узачак. Спартакиада, көнчыгыш көрәше буенча фестиваль, сәламәтлек мөмкинлекләре шикле булган балаларның сәнгать иҗаты фестивале, гала концерты һәм башкалар. Кыяш тернәкләндерү үзәгендә дә балалар һәм яшүсмерләр өчен зур бәйрәм концерты оештырылды. Чараның иң матур мизгелләрен Лилия Гатина күреп кайтты.
Эрнестка 9 еш, малайда церебраль паралич диагнозы, тернеклендіру үзәгінде кіші ештен үкері. Әнесі Ландыш Никифрова сөзлеріне қарағанда нәқ менә бирде олар дуслар тапқан, ең мөһиме олар ялгыз түгел икәнлеген аңлаганнар. В данном центре знакомятся друг с другом, общаются, узнают друг друга ближе и раскрываются. Весело делаем. А что тебе еще нравится здесь? Труды. Собрала. Сука. А какие работы ты здесь уже сделал? Шкатулку сделал. Тернеклендіру үзәгінде мөмкинлекләре шикле балаларның үсеше өчен күп төрле шартлар тудырылган. Бирдә алар укый, бии, җырлый һәм спорт белән шөгыльләнә. Буш вакыт юк диярлек дия тияниләр. 3 декабрьдә дөнья күләмендә халыкара инвалидлар көне билгеләп үтелә. Бәйрәм хөрмәтенә үзәктә тәрбияләнүчеләр өчен дуслык марафоны оештырылды. В нашем центре мероприятия такие проходят ежедневно. Мы всегда стараемся детей развлекать музыкальными мероприятиями, познавательными всякими мероприятиями и тематическими. Яршалыда 32 меңнән артык мөмкинлекләре шикле кеше яши. Мондый чаралар аларга диагнозның хөкем карары түгеллеген аңларга ярдәм итә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолотова журналисты Константин Величканың сюжеты иң яхшыларның берсе дип табылды. Мәскәүдә җиңү энергиясе бөтен Россия спорт журналистикасы бәйгесендә җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы узды. Ул Россиянең Олимпия комитеты һәм спорт журналистлары федерациясе тарафыннан оештырылды. Бәйгегә 58 Россия төбәкләреннән һәм якын чит илләрдән 305 эш җибәрелгән иде. Хезмәттәшебез яңалыклар хезмәте хәбәрчесе һәм жизнь спортивный тапшыруын алып баручысы Константин Величко төбәк масса күләм мәгълүмат чаралары арасында иң яхшы телевизион репортаж номинациясендә 3нче урын яулады. Аның «Как тренируется русалки» дип исемләнгән сюжеты жюри тарафыннан югары бәяләнде. Константин безнең телевизия компанияда 7 ел эшли. Узган ел аның «Прыжок в космос» сюжеты 2017 елның иң яхшы материалы дип танылды. Сюжет был про то, как мы вместе с оператором участвовали в тренировочном процессе нашей сборной Татарстана по синхронному плаванию. Это был довольно интересный эксперимент, в том числе и для меня. Экспокама күргәзмә үзәгендә Экспокама Мед 2019 бөтен Россия форумы узды. Ул Татарстан Республикасы президенты һәм хөкүмәте шулай ук шәһәр хакимияте ярдәме белән оештырылды. Чара кысаларында 6-нчы бөтен Россия махсуслаштырылган күргәзмә һәм халыкара симпозиумы да узды. Докладлар белән медицина өлкәсендәге күренекле галимнәр һәм югары класслы белгечләр чыгыш ясадылар. Күргәзмәне уздыруның төп максатлары сәламәтлек саклау өлкәсендә заманча эшләнмәләрне һәм технологияларны күрсәтү, һөнәри тәҗрибә алмашу, сәламәтлек яшәү рәвешен популярлаштыру. Елдан-ел күргәзмә шәһәр һәм Кама Ор-Ягы төбәгенең иҗтимагый һәм эшлекле тормышы өчен әһәмиятле вакыйга булып тора. Катнашучылар саны да арта бара. 5 ел эчендә Бирдә Россиянең 30 төбәгеннән, якын һәм ерак чит илләрдән 150-дән артык компания һәм 7 меңгә якын кеше булды. Этот симпозиум проводится в рамках выставки «Экспокама Мед», которая в этом году в принципе, впервые проводится выставочным центром на этой территории. Выставка собрала учреждения здравоохранения. И не только из нашего города, кстати, из Казани, из Москвы есть. Форумның эшлекле өлешендә симпозиумнар, түгәрәк өстәлләр, медицинаның көн үзәк мәсьәләләрен чагылдырган мастер-класслар оештырылды. Күргәзмә өлештә белгечләрнең презентациялары һәм консультациялары тәкъдим ителде. Время непростое, изменилась система здравоохранения. Мы сегодня, к сожалению, лечим по стандартам лечения болезни. Это нонсенс. Надо лечить не болезнь, а больного человека. Бирдә Мәскәү, Киров, Казан компаниялары һәм башкалар үз продукцияларын тәкъдим итте. Катнашучыларның тәҗрибә алмашу һәм яңа технологиялар турында сөйләү мөмкинлеге дә бар иде. Бу булачак профессионаллар өчен бу безгә кирәкле конференция дип әйтер идем. Бездә инде менә эндотоксиннарның безнең организмга ничек тәэсир иткәннәрен һәм инде старениянең шулай ук нәрсә икәнен без бүген үзебезгә белдек. Полезная тема раскрытия, так как это показывает основу заболевания, именно находит причину, а не просто излечение, лечение или профилактика заболеваний.
Симпозиумда Германия, Кырым, Мәскәү, Казан һәм Новосибирск галимнәре катнашты. Шул сәбәпле форум халыкара дәрәҗә алды. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булышам. Исән сау булыгыз. С 3 по 6 декабря в ВЦ «Экспокама» состоится выставка шуб «Город Пятигорск». Мутон, норка, дубленки. Акция. Сдай старую шубу и получи до 15 тысяч рублей при покупке новой. 4 декабря в зале имени Сары Садыковой легендарный Владимир Кузьмин. Справки и билеты на сайте всеконцерты.рф и по телефону 368 768 12+.